Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгын бәйрәм итүнең беренчесе чарасына старт бирелде. Казанда халыкара изге Коръән уку конкурсы башланды. Коръән уку конкурсының төп оештыручылары Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр форумы. Безнең максатыбыз ул әлбәттә яшьләргә үз-үзләрен табу, сәләтләрен ачу мөмкинлекләрен булдыру. Аның өчен төрле юнәлешләрдә эш алып барыла. Безнең Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән әйтик менә шул юнәлештә без бик тыгыз элемтәдә безнең фикердәшләр белән, коллегалар белән, духовное управление мусульман Камил хәзрәт белән һәм менә бергә менә шушы зур ярышта катнашырга булдык үткән елны һәм Казанга ислам илләренең яшьләренең баш каласы исеменә лайык булдык. Шуңа күрә менә күп кенә чаралар үтә быел. Конкурс бөтен дөньядан Коръән укучыларны берләштерде. 25 илдән 50дән артык катнашучы яттан илаһи сүзләрне әйтү осталыгында көч сынаша. Коръән укучыларга бәя бирүчеләр рәисе Берләшкән Гарәп Әмирлекләре дәүләт башлыгының Коръән буенча комитет җитәкчесе Шәйх Мәэмүн. Шулай ук жюри әгъзалары арасында Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да бар. Беренче чиратта бу бәйге Коръән ярышы дип әйтәбез. 1100 еллыгына багышланган шул кысаларында уза. Аннан соң мәгълүм булганча быел безнең баш калабыз ОИС тарафыннан яшьләр баш каласы дип билгеләнде. Шуның өчен дә уздырыла. Һәм әлбәттә Рәсәй тарихында бу беренче тапкыр уза. Иншалла Аллах барыбыздан да, кунакларыбыздан да разый булсын. Чөнки бу безнең өчен бу зур шара һәм безнең бәйрәмнәребез бу шара белән ачыла дип әйтеп була. Бәйге нәтиҗәләре буенча ир-атлар арасыннан 3 һәм хатын-кызлардан 3 иң яхшы Коръән укучы сайлап алына. Бәйрәм тантанасы Россия Ислам дөньясы Казан саммит 2022 13-нче халыкара икътисади саммит кысаларында уза. Мөршидә Җихан, Диана Дасаева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.